Яршалыда да бүгін әләннәр жилфердәде. Мында регата буенча Татарстан беренчелегенә ярышлар бара. 3 көн дәвам итә торган җилкәнле спорт төрендә республика шәһәр районнарыннан җыелып узышалар. Шулман үстендә моның кадәр җилкәннең бер юлы җилгә киерелүе сирәк күренеш. Ул Казан, Яршаллы, Алабуга, Яшелүзән регатчылары белән тулы. Сәйләндәй тезелеп йөзүче көймәләргә старт бирелә. Билгеләп куелган маякларны узар өчен җилне үзеңә кирәк юнәлештә куллана белергә кирәк. Вот только что вы видели. Әле генә бер борылышта 10 җилкәнле көймәнең төртешеп алганын күзәттек. Бирдә төрле хәлләр була. Беренче көнне җилкәннәр дә йыртылды, мачта да сынды. Әлеге спортта иң мөһиме җил булсын. Ул тынса ярышларда туктый. Су өстендә чайкалып тик торган чакларда була икән. Кимәле спорт ярышларында 61 спортчы чыгыш ясый. Алар категорияларга бүленә. 420 һәм кадетларда 2-шәр, башкаларында берәр спортчы чыгыш ясый. Отлично, ветер хороший. Ярышта 8 яшьтән катнашырга була. Спортчыларның яртысы гүзәл затлар. Җилкәнле көймә спорты хатын-кызлар егетләрнекенә бүленми. Я занимаюсь уже 10 лет. Мин инде 10 ел шөгыльләнәм, ярышлар бик яхшы уза. Иң тиз йөри торган көймәләр классында чыгыш ясыйбыз. Аны бүген килеп кенә бетереп булмый әле. 3 көн дәвамында инде 9 ярыш узган. ТАССРның 100 еллыгына багышланган әлеге чемпионат бүген тәмамланып, җиңүчеләре билгеле булачак. Яршалыдан Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. Судагы